Әйдә ничек тә царифка күчик. Анда халык асраналар, безне дә Аллаһ ташламас. Мәчет мәдрәсә бар, имам бар, балалар анда бәлки кеше булып чыгарлар. Мин хәзер татарлыгымны аңларга телим. Теге музыка аша, берәр литература әсәрләре буенча. Һәм авазлар минемчә ул ниндидер уникальный бер мөмкинчелек. Теге әсәрләрдән тыш кешеләрнең иң теге тирән рәхмәт хис тойгыларын белергә. Без инде гарәп графикында язган, латинга күчерелгән, кириллицага күчерелгән. Без бит укый алмыйбыз хәзер. Монда үзенә күрә бу бәлки этәргеч булыр безнең җитәкчеләргә дигән әзрәк нәгәрьләми итсәк, без бу текстларны кириллицага күчерә идек. Шул даже хәзер шул аудиога да күчереп, аны кешегә аңлашырлык булыр иде. Яшьлек белән аларга кирәкле тәрбия бирә алмадык. Тормышта төрле хәлләргә төштек. Балаларны кеше итү, аларга кирәкле тәрбия бирү бик авыр, мөшкел эш иде. Представляете, когда вам говорят: ты же татарка, ты должна хорошо уметь читать по-татарски. А я беру листок бумаги и понимаю, что у меня ничего не получается. Я смотрю, вокруг меня много взглядов, кто-то из них, может быть, смотрит осуждающе, кто-то ждет от меня какого-то хорошего прогресса и прекрасного чтения. И в этот момент я замыкаюсь и боюсь произнести татарские слова, потому что мне кажется, что это будет неправильно, а я как татарка не имею права произносить неправильно. И в какой-то степени проект Ауазлар — это про то, что чтобы преодолеть страх, чтобы прорваться к языку, нам нужно начать его использовать. Шул бер проблемага килеп тоташабыз. Ничек итеп татар телен саклап калу, ничек итеп балаларга аны бирү, өйрәтү. Чөнки мәсәлән минем үземнең балам татарча сөйләшми. Ул аны аңлый, ләкин сөйләшә алмый. Ул татар балалар бакчасына йөри. Мин аның белән өйдә татарча сөйләшәм. Ләкин нишләптер? Ниндидер менә шундый дөньямы соң безнең, белмим, ничектер югалып кала татар теле. Шуңа күрә бу проблеманы бәлки чишер өчен килдем мин монда, ниндидер уйлар алар өчен.